очракта син заказга текст язасың. Әлбәттә, ул үзең теләп, илһамланып язганнан аерыла. Заказга язуның үзенчәлекләре турында бер-ике сүз әйт әле, зинһар өчен. Кызык сорау, үзенчәлекләре турында. Миңа калса, һәрбер театр үзе таба ул үзенчәлекләрне, ничек эшләргә. Биредә, мәсәлән, Тимур миңа ниндидер менә аерым бирмәде. Без аны белән беренче тапкыр очрашып, ул әсәр турында сөйләштек, фикерләребезне алыштык. Без аны белән шул августтан бирле инде шулай итеп очрашып, айга 2 тапкыр булсамы инде, нидер кызыклы өлешләрен алып, аның турында бәхәсләшеп, сөйләшеп шулай эшли башлаган идек инде. Аннары беренче драфтны тезеп карадык. Әйдә менә булай эшләп карыйк, мәсәлән. Әйтик, Рөстәм бөтенләй юк дип пьесада. Шулай эшләп карыйк. Беренче сәхнә язып карадык, аңладык. Аны бөтен спектакльгә сузып булмый. Ул эшләми, прием озакка сузылмый. Кире кактык ул идеяны, яңа ысулларны эзли башладык. Һәм шулай итеп, менә теге караңгыда кулын сузып барган шикелле, шулай барасың бит инде. На ощупь дигәндәй, менә шулай бардык инде. Ниндидер референслар булдымы менә язганда, беренче, икенче драфтлар, или вот теләсә кая карамыйча үзегез тик кенә утырып эшләп яздыгыз? Юк, бу юлы референслар булмады кебек. Без шундый күп яздык, мин дөресен әйткәндә хәтерләмим дә инде. Ничә драфт бүгенге көндә? Бер 4-5 булгандыр инде, 5 драфт. Шулай эшләнәләр инде. Менә сез сөйләшә башлаганда текст турында режиссердан нинди тех задание алынды? Нинди максатлар куелды сиңа, язучыга кебек? Әйтәм инде, ул шундый ниндидер менә конкрет максатлар, таләпләр куелмады да, чөнки әсәр бер яктан караганда бик җиңел. Героик әсәр, менә герой малай турында абага чәчәген ашап фронтка киткән. Ләкин ул әсәргә ниндидер подход, форма табарга кирәк иде. Повесть бит язылып та бетмәгән бит инде бер яктан караганда. Һәм алай карасаң, бик зур драматургия да юк та, ул бит инде шәшмә әсәр, проза әсәре. Шуңа күрә инде без менә шул форма эзләү буенча күбрәк эшләдек. Менә ул да ничектер менә кинәт барлыкка килде, көтелмәгәндә генә. Менә шулай. Урамда сөйләшеп баргандамы, чәй эчеп утырган вакыттамы шулай итеп, ничектер ул идея кинәт кенә барлыкка килде, һәм без аңладык. Безнең форма хәзер төзелә башлады. Мәсәлән, ул әни һәм бала арасындагы мөнәсәбәт һәм бу бөтен барган вакыйгалар, ул менә шул уен формасында кебек. Без хәзер форманы таптык, безгә җиңел эшләргә. Калганы инде ул теге наращивание мяса дип әйтәләр бит инде, әкренләп өсти башладык инде сәхнәләр. Менә тагын бер сер турында сорасым килә. Менә чәчмә язгандан да бит ул формасыз языла. Ничек табигый сиңа килә? Шул дип уйлыйбыз инде. Шул килә. Менә кинематографта бик нык форма. Бер адымда теге сул уң якка басырга ярамый. Менә театрда ул индустриаль форма бармы текстның, юкмы? Анда индустриаль форма юктыр, ләкин ул менә репетиция вакытында ул форма табыла. Һәм бик күп әйбер төшеп кала. Син аңлыйсың, миңа калса театрда иң мөһиме ул ритмны саклау, шулай ук. Миңа калса ул кинода бәлки шул монтаж аша ритм барлыкка килә инде. Һәм монда әлбәттә сәхнәнең төзелеше, репликларның кайсы урында торуы, ничек алар бер-бер артыннан бара, һәм нинди озынлыкта, һәм нинди тизлектә бара, һәм шуны сәхнәдә куеп кына, эшләп карагач кына, син ул сәхнәне эшлиме, юкмы аңлыйсың, һәм менә шул таләпләрдән чыгып, син аны я кыскартасың, я озынайтасың, һәм нидер менә форматка, стандартка китерәсең. Булай теге киноиндустриядә кегел, нинди кегелләр турында сүз барсамы? Юк инде, анда юк инде. Анда юкмы? Мин үзем дә тотам инде Final Draft программасын. Киләчәккә булса дип инде. Булай кулланганда юк әлбәттә. Андый түгел. Бәлки без аны берәр нинди теге проектка сатуга җибәрсәк, бәлки анда кирәк булгандыр. Менә шундый форматта, шундый кегеллә, но драматургиядә андай юк, жесткий, кырыс форматлар юк. Менә шундый теге импровизация күп булган текстта бит булганда, кайсы вакытта син туктап каласың, нишәргә белмичә, инглишчә әйтмешли, ул writer's block диләр. Менә ул синдә булдымы? И әгәр булса, син аны ничек
Жеңіп шығасың. Ие, жеңіп шығасың. Writer's block, ну, кімдір әйтә, ул булмаган әйбер. Ул юган ди нәрсә. Writer's block, ул менә ничек әйтергә инде. Менә Или ак биттән курку диләр әле. ак биттән курку әлбәттә бар, аны башлап җибәрергә генә кирәк. Теге илһамны көтеп тормыйча гына эшләргә. Ну, миңа мәсәлә нәрсә булыша? Миңа берәр я спектакль карарга, я китап укырга, я берәр җиргә барып нәрсәдер күрергә кирәк тә инде, ничектер шулай теге илһамланып китәм дә инде язып җибәрәм. Но миңа калса, монда эшләргә кирәк, ул практика, ул эш. Гел язып торырга, булдымы, юкмы, 2-3 бит түгел, мәсәлән, 2-3 сүз язсаң да, ул прогресска санала миңа калса. Просто эшләргә кирәк, тырышырга, эшләргә, ул шул хезмәт инде ул. Син һаман эш дигән сүздән шундай сорау туды. Тагын нинди проект өстеннән эшлисең, бер туктамыйча? Юк, мин шулай елга 1-2 тапкыр гына булып ала ул теге проектлар язарга. Кариф театрына рәхмәт чакырган өчен. Тәҗрибә җыярга, гыйлем алырга бик шәп дигән урын. Яңа проектлар бәлки булыр әле, булай тегәл әйтә алмыйм әлегә. Без мәсәлән шу Миләүшә Хәйруллин белән бергә эшлибез инде. Опера өстендә ул язылган, мин анда либретто язган идем, һәм шул өстендә эшлибез. Синең иҗади йөрәгең әлегә буш. Әлегә буш. Урын ачык. Рәхим итегез.